Selam dostlar, efirda muzikal qayma hit paradi. Her vaqtdagıcha bu yolda biz 15-likdagi o'zgarishlar bilan tanishirmiz. Bugungi temamizga kelganda so'zim artistlarning gastrol turmushi turida bo'lar. Kim qo'ylarda shigish yasagan, yilga ko'pmi konsert qo'ygan, tag'in nindi sahnalar turida xiyollanadi. Bular haqida oldagi minutlarda men Ayslo Leron bayon etarman. Ketdik. Muzikal qayma hit paradining qoidalari talab etgancha 15-likdan atna sayın 2 jir tushib boradi. Aning o'rnina yangilari paydo bo'ladi. Bu atnada esa sizni bir yo'li 3 yangilik kutadi. Birinchisi Tatar estradasida yangi ism olmas. Tanish bo'lasiz. Ikkinchisi aning tevgi klibi o'tganlar bilan yashayman bir necha mezgildan sizning ekranlarda. Uchinchisi bu haqda biroz so'ngroq, demak 15-o'rin. Anlatamam seni diye ötkenlerim beleni yuvana Yamgak yasap yazmışsın avına Uylarımda sina yola Aşraşularım Narkoba tutmağın Min dilimin gazaplarga salın Ötkenlerinin kiri koytmağın Aşraşularımı ditmigine Ötkenlerim belen yaşayım Yolgış elleğinde yazmış Ekringine duman taralar Sağını sağış diyen uyularımdan Ey Xudayım bir ok oralar Aşraşularım
Әмінә хәзір инде 3-нче яңалыкка күчсәк тә була. 14-нче урында үзенең ир яңа клипы белән Гүзәл Уразова. Тик клипның презентациясенә күчкәнче, әйдәгез әле Гүзәл һәм аның тормыш иптәше җырчы Илдар Хәкимовның гастроль тормышына күз салыйк. Билгеле ки, бу популяр дуэт ел әйләнәсе диярлек гастрольләрдә. Алар хәтта үзенчәлекле рекорд та куйганнар. 56 көн дәвамында, бу 2 айга якын көн саен концерт биргәннәр. Татарстан, Башкортстан, Самара, Оренбург якларында узган бу турне моннан 5 ел элек булган. Хәзер исә җырлы гаилә әле моңарча чыгыш ясамаган Пенза, Саратов, Әстерхан якларына барырга хыялына. Кем белән, бәлки шул рәвешле алар яңа рекорд куярлар. Ринат Рахматуллин бүгенге темабызны ишеткәч булай диде. Концертлар белән еш чыгып китәргә туры килә. Аллага шөкер, һәр кайда якты йөз белән каршы алалар. Ике атнага сузылган гастрольләр дә андый очракта җиңел генә узып китә дип утаклашты ул. Әлегә Ринатның гастрольләр географиясына күз салсак, иң ерак нукталарның Себер якларында урнашуын күрер идек. Якын киләчәктә исә җырчы җылырак якларга юл тотмакчы. Үзбәкстанга чакыралар икән. Шунда барырга исәбе бар. Ринат Рахматуллин бүген 13нче урында.
басқан күңеліңні, елама әлі, елама бәғірім, рәнжітмә әлі, сен өзіңні, ауыр сөз айтып өкпелеттім бұғай, кешір енді, жаным сен мені, жер yüzінде сен бет бір күні, мен бет шашып яратам сені, барлы яңғыр юа сенің ізлеріні, ярат менмен бірді салқын күзлеріні, жетсе елі тезек емлі жайкені, әйгер едім сиңа яратам сені. Сенің білін танышқан едік, емлі жайның алсу күнінде, сенің күзлер мені саташтырды, шул қарашым есті бүгінде, бір көрішуде мәхәббәт уянды, ғашық болдық бір-бірімізге, неше yıllar сүйіліп яшәдік, күз тидімі әлі бүгін бізге, барлы яңғыр юа сенің ізлеріні, ярат менмен бірді салқын күзлеріні, жетсе елі тезек емлі жайкені, әйгер едім сиңа яратам сені. Әгер мені сен кешіре алсаң, болар едім мен шексіз бәхітлі, сызып ташлық болған бір шуларны, қуалы тәйттен яратам сені. Барлы яңғыр юа сенің ізлеріні, ярат менмен бірді салқын күзлеріні, жетсе елі тезек емлі жайкені, әйгер едім сиңа яратам сені. Қарлы яңғыр юа сенің ізлеріні, ярат менмен бірді салқын күзлеріні, жетсе елі тезек емлі жайкені, әйгер едім сиңа яратам сені. Әйгер едім сиңа яратам сені. Шоу-бизнес, кайда да шоу-бизнес деючеләр ялгыша. Әйтик, чит ил җырчылары үзләренең альбомнары сатылудан кергән акчага яхшы гына яшәп ятса, безнең ил җырчыларына андый бәхет әле озак тәтемәс. Гәрчә аудиопиратлыкка каршы закон кабул ителсә дә. Шуңа да безнекеләр өчен акча эшләүнең бер генә юлы кала. Ул да булса гастрольләргә чыгу. Елда йөрүнең үз авырлыклары булса да, дөресен әйтик, гастрольләрнең күңелле яклары да байтак. Күп төрле яңа урыннарда булу, яңа кешеләр белән танышу, үзеңне күрсәтү, яңа җирләрдә эшлекле мөнәсәбәтләр урнаштыру. Кыскасы, күңелле генә түгел, файдалы да әле ул. Бу турда сөйләшүебезне алга таба дәвам итәрбез. Әлегә 12нче урын. Вәсилә Фаттахова. Эшләре мәшәкатьләр тулы, дөнья казаны кайный. Түзәрен түзәрдә йөрәк, ул бит туктап тора алмый. Минем дә сездә эшем юк, кем ничек күңел ача. Ресторан тылсым мөгъҗиза, чакыра ишек ача. Ресторан
11 орынна менгән Ленар Сәйфиев гастрольләрнең нәрсә икәнен бик яхшы белә. Озаннан читтә узучы бер генә солянка концерты да аннан башка узмый диярлек. Җырчы егетне һәр кайда кайнар алкышлар белән каршы алдылар. Һәм сәхнәдән тиз генә җибәрергә теләмиләр. Концертта 4 җырларга тиеш булган Ленар Сәйфиев шулай итеп 5-сен, 6-сын да башкара, чыгыш вакытында залдан сәхнәгә запискалар өчен, берсендә хәтта үзем дә шаһит булдым. Мунча яратучы җырчы егетебез өчен махсус бөтен авыллары белән мунча якканнар. Менә сезгә гастрольләрнең тагын бер күңелле ягы. Жаным елы куанада, өзгәләнә Кайчакта, кай вакытта йөрәгемне салы якты Ошакка, жаным эзли сөйгән ярны җир йөзеннән сөйенеп Туктады бер минутка әйтеп кайчак эздереп Жаныма ниләр кирәксең жаныма Ниләр җитми микәнсең ярый яшәгәндә Жаныма ниләр кирәксең жаныма Ниләр җитми микәнсең ярый яшәгәндә ярый яшәгәндә Ниләр кирәксең жаныма Ниләр җитми микәнсең ярый яшәгәндә Жаныма ниләр кирәксең жаныма Ниләр җитми микәнсең ярый яшәгәндә ярый яшәгәндә Дәвам итик, дуслар. Чиратта 10-нчы урын Мурат Гайтин. Мурат үзенең иҗат юлын Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимов коллективында башлап җибәрә. Гүзәл белән Илдарның 56 көнлек рекордын куюда Мурат та катнашкан икән. Әле сәхнә белән яңа гына танышып килүче егет өчен 2 ай дәвамында көн дә сәхнәдә эшләү бик җиңел бирелмәсә дә, Муратны бу һич тә куркытмаган. Хәзер инде ул үз гастрольләре турында хыяллана. Иҗатташ дуслары белән Америка, Австралия татарлары өчен концертлар кую аның иң зур максатларының берсе. Күз карашыңнан аңлашып, яшәүләргә ни җитә. Вакыт безне көтеп тормый, гомер үтә дә китә. Сайрый микән, елый микән, бакчамдагы сандугач. Онытылар җиңел түгел, чын йөрәктән яраткач. Онытылар җиңел түгел, чын йөрәктән яраткач. Айна ким дигәндә 10-12 концерт куючы җырчы кем дип уйлыйсыз? Әле бу сабан туйлар, солянка кебек концертларны исәпкә алмаганда. Әлбәттә, Хәния Фәрхи. Аның гастрольләр графигының тыгызлыгына күпчелек башкаручыларга көнләшәсе генә кала. Ә инде бер урында рәттән берничә концерт кую гомумән күпләр өчен хыял гына булса, Хәния Фәрхи өчен көндәлек тормыш. Хәния Фәрхи исеме һәм аншлаг төшенчәсе күптән инде аерылгысыз. Бу атнада яраткан җырчыбыз хит-парадның 9-нчы урынына менеп җитте. Зәңгәр чәчәк күзләреңдә
Nik bir sözü de deşmisen, nik qarısın müldüretip, nik bir sözü de deşmisen. Zəngər şəşək sulanır, qarama mingama. Min üzümdə sinin tebək, sağınutunda yanam. Min üzümdə sinin tebək, sağınutunda yanam. Яш башкаручы Артур Салихов гастроллар белән әле танышып кына килә. Бөтен җиргә барасы килә, бигрәк тә Башкортстан якларына. Үзем Чаллы егете булсам да, әтиәннәр шул яктан. Башкортстанда туганнар да күп дип сүз башлады җырчы. Артур узакка сузылган гастрольләргә чыгарга да әзер. Юлда йөрергә бик яратам. Тәрәзәдән тирә-юньдәге табигатьне күзәтеп бару үзе ни тора дип уртаклашты ул. Табигатьне, яшеллекне, чәчкәләрне сөюче Артур роза чәчкәләре җыры белән бу атнада 8-нче урында. Kollarımda güzel şeşken, üzdüm ki senin için, üzdüm sina anılattırga, yaratonun kışın, roza şeşkelerin tutup, gelir men yanlarına, yaratılımı anılarsın, salsan kaşlarına. Kabul etsin şeşkelerin, alsın alı kızıların. Bule gidem şeşkele bilen, yüreğim yalıkınları. Yaşırın hislerini, rozalar söyler diler. Benim ihlas yüme, şahit şeşkeler, roza şeşkelerin tutup, gelir men yanlarına, yaratımını anılarsın, salsan kaşlarına. Быел Иркә исемле җырчының сәхнәдә пайда булуына 9 ел булган икән инде. Әлбәттә, шушы еллар эчендә Иркә гастроль тормышын алып баручы иң актив җырчыларның берсенә үрелде. Тик хәзер озакка сузылганнарыннан баш тартырга тырыша, чөнки гаиләсен әзгә дә калдырасы килми. Шулай да бу җырчының бер кайда барасы килми икән дигән сүз түгел. Әйтик, яз көне Иркә Айфара төркеме белән бергә Санкт-Петербургта концерт куярга хыяллана. Гаилә белән дә бар булса, миннән дә бәхетле кеше булмас иде. Бу шәһәрне бик күрәсебез килә дип уртаклашты Иркә. Кояш чыгу белән мени, жанда болытлар булгач, ярың булу белән мени, күңелем тулы зар булгач, булыт үзләрендә булыт яуды ни яумады ни, үкенерлек ярлары түгел калды ни калмады ни, булыт үзләрендә булыт яуды ни яумады ни, үкенерлек ярлары түгел калды ни калмады ни. Bulut üzlərində bulut yağar mı yağmaz mı ikən, üzü bizə nasip yaralar yazar mı yazmaz mı ikən. Bulut üzlərində bulut yağsa mı yağmazsa mı, yar bulub da par bulamazsa yazsa mı yazmazsa mı. Bulut üzlərində bulut yağsa mı yağmazsa mı, yar bulub da par bulamazsa yazsa mı yazmazsa mı.
Һәр җырчының гастрольләр географиясы үзге. Тик шулай да безнең эстрадабыз җырчыларының дөнья картасында уртак нукталары җитәрлек. Татарстандагы шәһәр-авыллар, күрше республикалар, Идел буе регионы, Себер яклары һәм шуның белән шул. Бу яктан Айдар Галимов күпчелек йолдызларыбызны күптән инде узып китте. Ул Россия шәһәрләре белән чикләнеп калмыйча, татарлар яшәгән чит илләргә дә юл тота. Әйтик, Америка Кушма Штатларында һәм Англиядә узган сабан туйларда чыгыш ясап кайтуы моның ачык мисалы. Бүгенге хит-парадта Айдар Галимов 6-нчы урында. Айдан икән бәхет бие, күпмезләнеп йөрдем, бабага ярдәм итәр дип, кар урманнарга кердем. Бабага ярдәм итәр дип, кар урманнарга кердем. Серләп томан чорнап калган, кар урман алланнарын, тик беркемнең күргәне юк чәчәген атлаганын. Серләп томан чорнап калган, кар урман алланнарын, тик беркемнең күргәне юк чәчәген атлаганын. Тормыш юлы кар урмандай, адашырсың бер үзең, бабагалар чәчәк атмай, юл күрсәтер сөюең. Бабагалар чәчәк атмай, юл күрсәтер сөюең. Серләп томан чорнап калган, кар урман алланнарын, тик беркемнең күргәне юк чәчәген атлаганын. Әле сәхнәгә күптән түгел генә аяк баскан җырчы Индиева концертларда еш катнашуы белән мактана алды. Аның каравы җырчы кызыбызны тик ятуда берәү дә гаепли алмаячак. Индиеваның планнары һәр вакыт зурдан һәм иң мөһиме, уларны тормышка ашыра бара. Хинстанга барып клип төшерәм дип уйлап куйдымы? Куйды гына түгел, төшереп тә кайтты. Һәм әйтергә кирәк, эстрадабыз җырчыларының клипларынан монысы бик аерылып тора. Әйе, чит илдә хәзер күпләр клип төшерә. Шул ук диңгез, шәһәр урамнары күренешләрендә әллә ни яңалык та юк. Әмма Хинстан бу чыннан да экзотика. Шуңда көннәрдән бер көнне Индиева Хинстанга барып концерт куям дисә дә, гаҗәпләнмәячәкмен. Гастрольләр җырчыларыбызны кайсы якларга гына илтеп атмыйлар. Ә инде чит илгә булса, тагы да яхшырак. Хәер, бөтен җырчылар да бу хакта хыялланмый икән. Әйтик, Диләрә Айладдиновның бу турыда уйлаганы да юк. Аның хыялы Кабаттан Мәскәүнең Крокус Сити Холл сәхнәсендә чыгыш ясау. Минемчә, тормышка ашмаслык хыял түгел бу. Барысы да алда, Диләрә. Әлегә сезне сиңа бирәбез. 4-нче урын. Шатлык булып истә кала торган гомер мизгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Нинди генә көн дисәгез, туган көн ул билгеле. Туган көн ул бәйрәм көнелә, елда бер кабатлана. Алган матур телекләрдән күңелләр
qanatlana Tuğan günül beyrak günüle yılda bir qabatlana Olğana motor tilleklerden Güngüller qanatlana Eytilgen motor sözlerinin qabul bulu kirek Yaqınlarını yenneşengde birge tipsinile yürek Yaqınların yenneşengde birge tipsinile yürek Tuğan günül beyrak günüle yılda bir qabatlana Olğana motor tilleklerden Güngüller qanatlana Tuğan günül beyrak günüle yılda bir qabatlana Olğana motor tilleklerden Güngüller qanatlana Selametlik yoldaş bulsun ömürge Mehabetin bilen şulay atlık yeneşe birge Mehabetin bilen şulay atlık yeneşe birge Tuğan günül beyrak günüle yılda bir qabatlana Olğana motor tilleklerden Güngüller qanatlana Tuğan günül beyrak günüle yılda bir qabatlana Olğana motor tilleklerden Güngüller qanatlana Hitparadның эшлеген Эльмира Сулейманова ашып җибәрә. Эльмира Татарстан буенча концертларны һәр даим куеп тора. Мәскәү, Казан тамашачысын бик ярата. Иң яраткан сәхнәм Чаллы сәхнәсе. Чаллы халкы мөгаен минем өчен иң якыныдыр. Шуңа да бу шәһәрдә елга бер булса да концерт куймыйча калмыйм дип уртаклашты җырчы. Быел исә Эльмира мишәрләр күп булган Чистай, Нурлат якларына концерт белән килмәкче. Үзем дә мишәр булгач, күңел шул якларга тарта дип аңлатты ул. Yatlar bilen şualın Tügelindi yanalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Yatlar bilen şualın Tügelindi yanalık Minde kalmadı hisler Dürülep yanarılık Siyem dime kirek tügel Tüzüğüngan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime kirek tügel Tüzüğüngan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula Digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şaulap turgan suyu dünyam tın kaldı Sina digen ılık hisseler Nigedir tanıklandı Dingizlerde şaulap turgan suyu dünyam tın kaldı Siyem dime kirek tügel Tüzüğüngan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula diyüven Siyem dime kirek tügel Tüzüğüngan siyüven Nige kirek azaplarını Bәхет bit ula Юл газабы, гүр газабы ди татар халык мәкале. Моның чыннан да шулаймы, юкмы икәнлеген эстрада җырчыларыннан сорасаң гына иде. Ел әйләнәсе елда йөрүчеләр алар бит. Хәер, бөтен уңайлыклары булган шәхси самолетында очып йөрсәң, гастрольләргә чыгу үзе үк бер бәйрәмгә әверелер иде. Тик юк шул. Юк шул безнең җырчыларның шәхси самолетлары. Самолет түгел, бөтен уңайлыклары булган автобусларда юк дәрәҗәсендә. Әмма Россия эстрадасына килгәндә монда хәлләр бераз яхшырак. Әйтик, Примадонна Алла Пугачева тимер юл буенча йөрү өчен шәхси вагоның бар дип мактана ала. Танылган турецкий харына хәтта чып-чын берничә вагонлы поезд бүләк иткәннәр. Әлегә аларны бу яктан уздыручылар күренми. Ярый, хит парадыбызга әйләнеп кайтыйк. Сүз икенче урынның хуҗасы Фидаил Зариповка. Мин бит узак көттем
seni suyganimni hazır hiç kimga da bermam muhabbatimni qo'y qulog'ini ko'kragima sizasingmi tek sen deb bitib bo'larin yuragimni Muzikal qo'yma hit paradining bugungi lideri Alina Davutova Tatar estradasida yangi kishi. Shunga da gastrollar turmushi anga tanish tugul. Balki shul sababli ul yiroq shaharlarga chiquvdan biroz sho'rlab turadir. Aning qaravi tanilgan jirchi bo'lgach gastrollar bilan Almaniyaga boruv tilagi bor ekan. Germaniyada yashovchi tatarlar bilangina tugul, jirli xalq bilan da tanishasim keladi jirchi qiz. Xiyollar turmushga oshir Alina eng muhimi sabrlig'imni jiyman. Jiyman ekan sabrlig'im jiri bu atnada birinchi o'rinda. Min yaşayım bugün bu dünyada Mutluluk ömür tutup uşuma Şu yarmın deyip burqam sabırlığım Şığarmın deyip burqam karşına Uşlarımda mutluluk ömür mine Mehabetin kaynar yolkınlığı Canlı dil gelevşi bu yazmışım Sabrılıklarımın hakkımı Kuşlarımı da mutluluk ömür minem Mehabbetin kaynar yolkınlığı Canlı dil gelevşi bu yazmışım Sabrılıklarımın hakkımı Sabrılıklarımın Muzikal qo'yma hit paradining 15 pozitsiyasini da ochiqlik kiritdik. Kelasi atnada esa 2 outsider tushib qoldi. 15likka kelib kirgan 2 yangi jir bilan sizni tanishtirar DJ Ayvaz. Emin Aysluran sizga ko'ngilli yollar tilab, sog' bo'lasham kelasi uchrashuvlarga qadar.